Айгөл Әхмәтғалиева. Зәңгәр күлмәк. 5-нче кисәк. Институтны тәмамлаганчы кеше арасында, яшьтәшләре тирәсендә көннәр сизелмичәрәк үтсә дә, соңыннан дипломын киштәгә кыстырып, Ида Хуҗабикә ролендә генә калгач, Зәринә ничарадан бичара үзе сайлаган язмыш турында торган саен ешрак уйлана башлады. Ул бит алтын читлектәге кыш, бәллүр вазыдагы гөләп чәчәге. Читлек ишеген ачсалар, якын тирәдә генә җилләнергә хакы булган кыш. Күз карашы белән генә сокланырга рөхсәт ителгән асыл чәчәк. Бәхтиярның бизнесы гөрләп бара, шәһәрнең төрле почмагында кафелары ярыйсы гына табыш китерә. Заманадан бер адым алда барырга яраткан ир һәр яңалыкны барысыннан да иртәрәк белеп, тиз арада шуны кулланышка кертеп тә җибәрә. Соранлыгы юк иренең. Зәринәгә кирәген дә, кирәкмәгәнен дә ташып кына тора. Инде аяк басмаган чит илләрдә калмады диярлек. Җай чыкса, хатыны белән атна-10 көн булса да, ял итеп кайтырга ярата Бәхтияр. Тик менә аның каяда булса эшкә урнашу теләгенә генә теше тырнагы белән каршы килә. Сылуым, бишәм, син матур чәчәк шикелле. Мин кайчан гына кайтып керсәм дә өйдә балкып утырырга тиеш. Ирнең бу буйручан карарын Зәринә хатын-кыз хәйләкәрлеге белән дә, күз яшьләре белән дә үзгәртә алмады. Менә бүген дә шул хакта сүз кузгатуга ирнең кырт кына чыгып китүе иде. Манекенга кигертелгән ирләр күлмәгенә карап, Зәринә бөтенләй онытылып киткән икән. Ул авыр сулап, пыяла ишек аша эчкәрәк үтте. Әгәр шул зәңгәр күлмәкне Бәхтияргә алса, юк, иске яраларны кайызлап, йөрәк сызлатыр өченме? Хатынның күз карашы иске киштәгә тезеп куелган ак, яшел, кара, тагын әллә нинди күлмәкләрне барлап чыкты. Җанга ятышлысы берәү генә иде шул. Карим, менә бит монда галстук саталар, күлмәктә бар. Ниндидер хатын-кыз авазыннан үзәкләренә эзәр дәрәҗәдә таныш исем ишетеп, Зәринә үз колакларына үзе ышанмыйча артына борылды. Һәм тип-тигез идәндә аздан гына абынып егылмады. Кул сузымы арада күгелҗем күзләрен аптыраулы төбәп Кәрим басып тора иде. Элеккеге кебек үк кыска кирпечәч, калнайып киткән киң җилкәләр, ирләрчә кырыс матурлык ингән озын чарак йөз. Зәринә, Кәрим каушавын сиздермәскә тырышып, сине танырлык та түгел дисәм, үзгәрмәгәнсең дә кебек, дигән булды. Казанда нишләп йөреш? Зәринә битараф кына шулай дияргә тырышса да, тавышының калтырануын җиңә алмады. Зәринә, минем авылдаш, классташ, мәктәпне бетергәннән бирле күрешкән юк иде. Кәримнең сүзләре нигәдер аклангандай килеп чыкты. Ә бу минем хатыным Алинә, менә туйга кирәк-ярак барлап йөрибез. Алинә кызыксынучан карашын яшереп тә тормыйча Зәринәнең төс кыяфәтен, атсыз бармагындагы никах балдагын тикшереп чыкты да, канәгать тавыш белән: "Сез кияүдә икән, әйеме?" дип мәзәк кенә сорап куйды. "Нигә, әллә ярамый идеме?" дип Зәринә сүзне уенга борып җибәрде. "Әй, мин шундый инде, Каримны аны саклап кына тырышлы, алайса янында мин барын онытып, кемнедер эзләгәндә як-ягына караны да йөри." Алинә күрәсең, әле дә булса, балалыктан чыгып бетмәгән иде бугай. Ишендәгесен ярып та салды. "Карим, монда бөтен әйбер әкәмәт-кыйммәт гадәтеңне беләм, тагын 5-6 күлмәк төяп чыгачаксың, бүтән кибеткә керик әле." "Юк, шушыннан сайлыйбыз." Кәрим ияге белән күлмәкләр рәтенә какты. "Ай, белсәгез икән, Зарина, минем Карим акчаны уңга-сулга сибәргә дигәндә, ужас." Минем Карим. Кыңгыра урынына шыңлап кына торган кыз авызыннан яңгыраган әлеге сүзләр Зәринәнең колагын түгел, җанын кидереп узды. Ул синеке түгел, синеке булсын өчен аны иң башта миннән йөрәгем белән бергә кубарып алырга кирәк. Аннары аңа булай каты итеп Карим дип түгел, җылы гына, йомшак кына, иркә генә итеп Кәрим дип дәшәргә кирәк. "Кәрим", диде Зәринә, башын югары күтәреп, ниндидер яшерен моң, сагыш һәм шуның белән бергә ясалма горурлык чагылган күзләрен тутырып ир егеткә текәлде.
Кәримнең Чаллыда яшәвеннән, бик уңышлы гына эш башлавыннан, авылда күз явын алырлык 2 катлы таш йорт җиткереп ятуыннан хәбәрдар булса да, кызыксынып сораган булды. Син ничексең? Тормышларың дигәндәй. Чаллыда яшәп ятыш, запчастлар, йөк машиналары. Үз эшемне ачтым. Бара керенләп кенә. Иләнәм дип маташу. Озак сайлангансың. Безнең класслардан син генә дауда каз кебек йөри идең. Яраткан кешеңне табуыңа мин бик шат. Бу сүзләрне Зәринә юри басым ясап, һәр авазын тутырып, карашын Кәримнән әзгә генә ышкындырмыйча әйтте. Һәм шул мизгелдә Кәримнең күңелҗем күзләрендә яшен утыдай чагылып киткән рәнҗүне, тетрәнүне, яратуны күреп өлгерде. Моннан 15 ел элек тә бу күзләрдә шушы ярату чагыла иде. Яшь бара бит. Артык сүз истәмәде Кәрим. Ә мин менә күлмәк алам дип сугылган идем. Хатын үзе дә абайламастан һәм теләмәстән кулы белән манекендагы күлмәккә изеп күрсәтте. Клёва, Карим, сиңа да шундый алабыз, төсе бигрәк матур. Алиня җәһәт кенә күлмәк җиңенә тагылган кәгазьне әйләндереп карады. Бәясен күреп, йөзен җыерып куйды. Моны берне туйга ап-акны алсак җитә инде. Кәрим белән Зәринәнең күз карашлары мизгелгә генә бер-берсенә берегеп калды. Һәр икесе күңелендә ниндидер татлы, сагышлы, газаплы әрнү пәйда булды. Шул әрнү яралы кыршык урынына тыпырчынып куйды. Тыпырчынып кына калмады, кирфекләрне аралап, бит очлары буйлап түгелгәндәй тоелды. Моннан 15 ел элек шул кадәр мәгънәсез генә аерылышу булмаган диярсең. Менә алар икесе дә йөрәкләренең әле дә булса бер-берсенең исемен кабатлап типкәнен бик яхшы аңлап, кара-каршы басып торалар. Алиня, Карим, дип үз янына дәшкәнгә икесе дә сискәнеп китте. Шая кыз сатучыдан манекендагы күлмәкнең кирәкле үлчәмен таптырып маташа иде. Зәринәгә кинәт кенә әллә ничек булып китте. Шушы зәңгәр күлмәкне Кәрим өстендә күзаллап, тәненә салкын шимердәү йөгерде. Алинәнең җирән чәчләре белән ирнең күкрәгенә сарылуын, шушы вак шакмаклы күлмәккә башын салып, Кәримнең йөрәк тибешен тыңлап иркәләнүен күз алдына китерүе дә котышкыч иде. Хатын үзе дә сизмәстән үк прилавка яныннан атлады. Гафу итегез, тик бу күлмәкне мин алам. Сатучы кыз кыяш урынына балкып, аны тынычландырырга ашыкты. Борчылмагыз, бездә һәр размер 2 данәдә. Миңа нәкъ 2 кирәк тә инде. Үртәлүен, ачуын сиздермәскә тырышса да, Зәринәнең сүзләрендә тимер шыңы ишетелгәндәй булды. Абау, Зәринә, ирегез бер төсле 2 күлмәк киеп йөрмәс инде, минем Карим. Җитез куллары белән әле алырга да өлгермәгән күлмәк кабына үрелгән Алинәнең ярты сүзе һавада бүленеп калды. Үскәнем, диде Зәринә, инде мыскыллы тонын яшереп тә маташмыйча. Беренчедән, мин иремә гомеремдә дә шакмаклы зәңгәр күлмәк кигермим. Икенчедән, күлмәкләрне мин бүләккә алам. Өченчедән, 2 хатын кызның күлмәк өчен бакча баласыдай тарткалашырга җыенуы Кәримгә көлке тоелдымы, әллә мәҗбүри генә елмаюы булдымы ул? Кызлар, мине оныттыгыз, дип аларның уртасына кирип басты. Алиня, үземә кирәкне мин үзем сайлыйм, мондыйны җенем сими, дип зәңгәр күлмәккә ымлады. Аннан боз кебек карашы белән булачак хатынына төбәлде. Әлеге карашны Алиня бар дип тә белмәде бугай, ә менә Зәринә куырылып, бирешеп калды. Бу минутта аңа Кәрим дә, кычыткан чыпчыгы кебек кызыкай да, кинәт кенә шул кадәр кызганыч тоелды. Күгелҗем күзләренең иң тирән төпкелендә Зәринә үз чагылышын гына күргәндәй булды. Бер бөтен булырга тиеш күңелләрне аерып, араларда вак шакмаклы зәңгәр күлмәк. Шул күлмәкнең күкрәк тулысына сыенган кара тылым җәйрәп ята иде. Хисләрнең сафлыгы да, ихласлыгы да, мәхәббәтнең үзе дә шул тылымнарга сарылып калган диярсең. Бу икәүне дә гомер юлындагы уртак сукмакта парлы ялгызлык көтеп торганы көн кебек ачык иде.